Шоқмағыш төбәгенең гармунчылар белән дан тотуы күптән мәгълүм. Биредә моңлы осталар да күп. 70 төрле һөнәрне үзләштерә алучы Феликс Якупов шулар рәтеннән. Тормыш юлын биюче булып башлаган милләттәшебез мәдәният өлкәсеннән хуҗалык идарәсенә күчә. Берникадәр вакыттан соң тракторист ролен калдырып, балтачы һөнәре белән таныша. Дөнья көтә башлагач бит семья булгач акчасы да кирәк. Йортта саласы килә дигәндәй, шушыннан инде тукталмайтам, бу хөкүмәтнең акчасы гына җитәлмәс бу нигә дип, шуннан соң осташын өйрәндем. Хәтсез генә еллар йортлар салып, шушы агач ише белән күп еллар шөгыльләнергә туры килде. Феликс Якупов тумыштан сулагай. Советлар Союзы чорында көчләп уңагайга әйләндерү нәтиҗәсендә бүген ул күпчелек эшне уң кулы белән башкара, ләкин гармун телләренә барыбер үзенчә баса. Бер атадан, бер инәдән эш сулакай без. Менә уртанчы абый минем сулакай уң белән уйный. Менә мин сулакай булып туганмын, сул белән уйный. Өйрәнгәндә уң белән дә уйнап карадым. Уң белән тоже өйрәнеп беттем дигәндәй. Аннары инде һаман да теге ничектер табигать бары сул кул белән тудырган, шушы сул кулга алып уйнарга өйрәнә башладым. Шуннан сулдан ничектер инде моторрак чыга башлады дигәндәй, сул белән өйрәнеп киттем. Милләттәшебезнең моңланып утырырга вакыты юк диярлек. 13 елга якын гармуннарга җан өрүче Феликс Якуповка төрле төбәкләрдән мөрәҗәгать итәләр. Яңа тормыш белән яши башлаган күрекле кораллар арасында хромка, тальян, Саратов гармуннары, баян һәм аккордеоннар да бар. Моң бетмәгән, килүчеләр күп, ремонтлау эшендә килүчеләр бик күп дигәндә, кайсына инде яңадан да эшләргә туры килә. Шуңа күрә инде теге эшне инде ничек дип әйтәм инде, теге яратып эшләсәң, моңга гашыйк булсаң, ул бер качан да бу эш ялкыта торган әйбер түгел. Һөнәрләргә кызыксыну нәселдән килә дип саный гармун остасы. Чыгышы белән Чакмагыш районы Тукай авылыннан булган милләттәшебезнең әтисе Шәйх Якупов шулай ук киезитек һәм чәч алучы булып та эшләгән. Уң кул белән язучылар һәм эшләүчеләр дөньясында сулагайларга шактый кыенга туры килә, әмма ләкин табигатьтән бирелгән сәләт бар киртәләрне дә җиңә. Сәләтле милләттәшебез гармунчылар бәйгеләрендә катнашып лауреат исемен ала. Буш вакытта исә тормыш иптәше белән уртак репертуарын барлый. Җырмонга бирелгән Якуповлар гаиләсе авыл җирендә иң кадерле кунакларның берсе. Безне табыннардан калдырмайлар, һәр вакыт без табынның турында, Аллага шөкер, туганнар, безсез табын үтмәй. Феликс җыр уйнап җибәрә, мин шунда такмаклар җырлап җибәрәм. Такмакчы диләр инде мине. Шулай күңел итеп яшәйбез, Аллага шөкер. Тавыштансыз дигән күк, 2 бала үстердек, 41 ел яшәйбез, менә бу ел 42 ел була. Уңагайлар дөньясында сулагайларга еш кына көн күрешкә бәйле киртәләр белән очрашырга туры килә. Ләкин сулагайларның иҗатка булган мәхәббәте көч-куәт истәп алга атларга ярдәм итә дип саный Феликс Якупов. Чакмагыш районыннан Миләүшә Латыйпова, Татарлар.